Район үдегенен 20 сақрым алыслықта орынлашқан Түләбәй ауылында хау-мығығыд ауылдаштары байрамы болып o'tdi. 18-нче буатта йорт старшинаһы Түләбәй Байгулов исемле кеше нигез халган авыл бүген дә гөрләп яшәй. Әлбиттә, замана вакыйгалары авылды, урындагы халыкты урап узмай. Барлык авырлыктарга карамастан Түләбәйдәр тырышып дөнья көтәләр. Балалар үстерәләр. Бер һүз белән әйткәндә, авылдың киләсәге караңгы мөешкә төкәлмәгән. Якты нурдар хибә кояшка тартыла. Байрамдарды ла Түләбәй халкы дәррәү каршылай белә дисәк хата булмас. Авылдың бер осында башланып киткән байрам саралары икенче осында гына тәмамланды. 20 ел яшәйбез, быел безнең юбилей. 5 бала үстерәбез. Зур малаебыз Кореяда эшләп йөри, кызыбыз музыкальный колледжда кияү менән укыйлар икеһе. Бәләкәй икәүбез Әлмәстә нидә укыйлар. Начальник классларда бит инде. Менә төпсөрүбез бәләкәй балабыз моны. Өй алып сыктык. Әй сыкманык әле өйдә. Сыктык дип әйтәләр. Яшәгәс әле яйгән. 2011 елда алдык нигезен. Шул яйлап төзеп киләбез инде. Яйгелеккә сәйсергә сыктык. Матурлап. Бүтән дә байрамын котлайм. Туганнарым, кулагайларым килде бүген. Рәхмәт кияүгә. Кияү эшләре битендә забор. Үзем дә ярдәм иттем. Туганнарыбызга зур рәхмәт. Исәнлек, һаулык теләйбез. Авылдагы кешеләрне дә шайтып тырышып яшәүләрен теләйбез. Йыла буенча урам буйдарында корылган мәҗлес табындарынан һәр беренән авыз итмәйсә кунактарды ситкә ибәрмәйдәр. Туй каршыларлык итеп йыелган хыйдарга бер күз югыртүдә итә. Тәм-том аш-һудардың ханын ханап беткеһез. Ошы мул табынды әзерләү өчен хужабикәләр көнен-төнен йокламай. Гаиләле 5 бала үстерәбез. 3 кызым кияүдә, улым армия сафында хезмәт итеп кайтты. Бәләкәс кызым 3нче класска укырга бара. Тормыш иптәшем белән 33 ел бергә яшәйбез. Татубыз. Пенсияла булганда әле эшләп йөрим. Иптәшем тоже тракторист булып эшләп йөри. Бер вакытта ла кул каушырып утырмадык. Мал карарга, бакса, картоф үстерергә тырыштык. Бер-беребезне аңлап, бер хүздән, күз карашыбыздан бер-берне аңлап торабыз. Барында авылдашлар байрамы менән котлайбыз. Исәнлек, һаулык, авылыбызда тырышсан эшчән кешеләр бар. Бар туганнарды, авылдашларды байрам менән котлайбыз. Аулык барыгына. Байрам мәле аштан гына тормай, күңел йылыһы хакында ла онытманы Түләбәй халкы. Килгән һәр кунакты хужалар йыр-моң, бөюдәр, такмактар, йырдар менән каршыланы. Күгәрсен гөрләйдер балаһын уйнатырга, әлдә әле дусларым бар күңелде юатырга. Күгәрсен гөрләйдер балаһын уйнатырга, әлдә әле дусларым бар күңелде юатырга. Күгәрсен инеңдә, миндә күгәрсен инем. Миндә күгәрсен инеңдә, миндә күгәрсен инем. Һаваларда ысып йөрһәм, күреп һөйләшер инем. Һаваларда ысып йөрһәм, күреп һөйләшер инем. Күгәрсен гөрләйдер, язын көден белмәйдер. Һөйләйдер, ни күрәһен белмәйдер. Күгәрсен гөрләйдер, язын көден белмәйдер. Безне дошмандар һөйләйдер, ни күрәһен белмәйдер.
Күгәрсен күктәрдәлә, иркәм күңелең кемдәрдә? Күгәрсен күктәрдәлә, иркәм күңелең кемдәрдә? Иркәм күңелең миндә булһа, килһин йомма көндәрдә. Иркәм күңелең миндә булһа, килһин йомма көндәрдә. Без бүген бик күркәм байрамда катнашабыз бит инде. Авылыбызда, бәләкәй генә булса ла безнең туган авылыбызда һаумыгыз авылдашлар дигән байрам булгарыла бит инде. Һәм без менә үзебезнең төп йортта, атаемның нигезендә, Мәхбүтовтар гаиләһендә байрамда бит бүген байрам табынына бик матур дип әзерләндек барыбыз да бердәм булып инде. Без инде үзебезнең бердәмлегебез белән әллә кайдан дан тотабыз дисәк тә була бит инде. Менә атаем бүген үзенең балаларын эргәһенә йыйды бит инде. Йыеп менә хәзер туганнар белән, дуслар, күрше-күләннәр белән бергәләп байрам итәбез инде. Безнең атаем менән әсәем гаиләһендә 10 бала тәрбияләнеп үскәнбез. Бүгенге көндә 9-бызда икән һаубыз. Төрле урыннарда эшләп йөрибез барыбыз да бит инде. Менә атаем менән әсәем безгә менә ошо туганлык хисен, бердәмлек хисен шул тиклем тәрбия итеп алгандар. Менә без бердәм, без татубыз, без бергәбез һәр вакытта. Авыр сакта ла, кайгы сагында ла, шатлык сагында ла менә шул бергә йылышып, бөтен нәрсәләрне бергә хәл итәбез бит инде. Менә әсәем бит инде мәрхүмә хәзер 3 ел инде безнең арабызда юк. Ә шулай булса ла менә без атаем бергәһенә йыелып, бөтен булган борсу хәлләрне, шатлыклы хәлләрне уртакка һалып һөйләшеп, атаем бергәһенә килеп, көз, дәрт, илһам алып кайтабыз бит инде. Менә бүген дә туган йортыбызга менә атаем белән киңәшләшеп, бергәләп менә шулай утырып һөйләшергә, матур итеп табын артында курып, самовар сәйдәре куеп, аштар бешереп, тәмле итеп ашап утырырга дип йыендык инде. Бүгенге күркәм байрам менән үземнең авылдашларымды барыһын да котлайым һәм һәр вакытта ла миндә шатлык хиссе туа. Менә инде 3нче тапкыр, әгәр дә яңгылышмасам, байрам үткәрелә безнең авылыбызда. Bundan алдарак кына авыл көне 4 ел элек шәҗәрә байрамы үткәрелде бит инде һәм менә бүген һаумыгыз авылдашлар байрамы үткәрелә. Әлбәттә, бу авылдашларым өчен шул тиклем горурланам. Бәләкәй генә булса тырышып, шул тиклем тормышып дөнья көтәләр, матур итеп яшәйдер һәм матур итеп яшәргә тырышалар. Бернинди кыенлыктарга бирешмәенсә, алга карап үзләренең куйган максатларына алга таба баралар. Байрамдың төп өлеше авыл уртаһында урынлашкан мәдәният усагы янында дәвам итте. Сәхнә түренән авыл тарихы, уның булмышы һәм киләсәге хакында йылы һүзләр яңгыраны. Байрамга килүселәрде район хакимияте башлыгы исеменнән уның урынбасары Эльвира Фәрушина котлап китте. Авылын һагынып кайткан авылдаштар, урындагы халык, кунактар өчен бу көн айрылса истәлекле булып каласак.